Әйтә тора, шуның ырыслар да ди торгайны касәйендә. Әйе, мине бүген бик күп эштәр көтә. Тор инде, тор. Уңышлар юлдаш булган балаларым. Бишкә генә укыгыз. Рәхмәт, әсәй. Так, ягода dostlar, kim uşu sxemaga qarata öylem uyarsızlar. Selim. Башкорттарым укуу керек, дип әйткән бөек Акмулла. Aferin. Usta qarali, bu Salim tura түгелме? Ысынлапты, Сәлим. О, Сәлим, келең монда. Әйе, нимә булды? Һине газетта укыганнар беләме? Әйе шул. Мин Гейле лагерында йөргәндә Янчишмә газетының конкурсында катнашкайным бит. Баттырганнар икән. Aferin малай. Сәй, һин мине югалтма. Мин башкорт теленнән үтәсәк олимпиадага барам. Рәхмәт. Әсәй, кара, мин олимпиададан башкорт теленнән беренче урын алдым. Ай, афарин. Афарин, улым. Башкорт теле безгә ата-бабаларның үлемһез бүләге, иң изге аманаты. Үз туган телебезде яратайык, хөрмәт итәйек, хаклайык, яклайык. Мәңге яшә, әй һөекле башкорт теле, атам теле, әсәм теле, минем телем.